Нешік хәлләрегез? Все нормально? Уңышларны җыеп бетердегез, бәрәңгеләр алдыгыз, базга тутырдыгыз, күңелләр тыныч. Бәрәңге нормально булдымы, юкмы әйтегез әле? Ана узган елны хәтерлим мин Казан концертында бик каты зарланганнар иде бәрәңге чыри дип. Бер елга җитте, мин әйтәм, карале, Казан тамашачысы бит әле, яра берәр нинди авыл җирендә концерт куйсаң. Казаннан малай записка язалар, бәрәңге чыри кайф юк дип. Без моннан күптән түгел генә Актанышта концерт белән булдык белсәгез. И беренче рәттә бер бабай утыра. Мин әйтәм, бабай ничек бәрәңгеләр? Моя мондай булды ди, үзе дә куркып китте. Шок каткан бабай. Мин нәрсә дип сорыйм җәмәгать? Монда соңгы вакытта бит инде бөтен Россия шаугыр килде, санкция дигән нәрсә керттеләр инде, ишеткәнсездер. Аңлатып торудан мәгънә юктыр, чөнки мин әйттем һәм әйтәчәкмен. Минем концертка гел акыллы тамашачылар гына йөриләр, аның тиле-милесе мин аңламый бит инде. Шуның өчен менә Татарстан эчендәге иң акыллы кешеләр дип хис итеп утырыгыз үзегезне. Әгәр дә берәрсе шикләнсә, минем янга җибәрегез, үзем аңлатырмын. Нигә шулай икәнен. Но болай да, ике сүз белән генә әйтеп китәм, санкциялы җәмәгать быелдан безнең Россиягә кайбер чит илләрдән кайбер төрле продукцияларны кертми башлаячаклар дигән сүз. Менә мәсәлән, әлеге дә баягы Шәһри Казан газетасында зур иттереп язганнары шушы продукцияның списыгын, шуннан укып утырдым. Бер ике җисенә генә тукталып китәсе килә. Шундый глобальный сорау булган икән инде бөтен Россиядә. Бек каты начальство зарланган, бек каты Россия артистлары интервьюларында прямо зарланып язганнар. Ничекләр итеп яшәрбез икән, хотя бы хамон дигәнен калдырырга иде дигәннәр. Нәрсә ул хамон җәмәгать әйтегез әле? Менә миңа 33 яшь. 33 ел хамонсыз яшәдем бит мин. Прямо кимсенеп куйдым белсәгез, мин әйтәм, мин дә яшим дип атыйм инде үземне. Нәрсә ул берәрегез беләме, юкмы? Шунардан башка кеше яши дә алмый торган. Ә мин беләм, интернеттан кирип карадым аптырагач. Җәмәгать хамон ул каптит иткән дуңгыз ите икән. Чит илдән кайтара торган. Шак каттым белсәгез. Аннан соң язганнары лобстер кертми башлыйлар. Лобстер, но су тараканы. Актаныш бәрәңгесе хәтлек. Мен әйтәм, ул тараканның безнең тыштагысы, өйдәгесе, һавадагысы, күктәгесе, җирдәгесе, дашларта таракан дип елап утырып булмый бит инде хәзер. Аннан соң язганнар сыр с плесенью кертми башлаячаклар икән быелдан. Күгәргән сыр җәмәгать. Гафу итегез, берәрегезне бәлки күңеленә авыр тиермен, но мин ишемдә генә әйтәм, мин әйтәм, заманында безгә теге хөрмәтле Вамин менә моннан ашатты инде ул күгәргән сырны. Әз генә күгәрмәгән инде ашыйсы килә хәзер. Еллар, көннәр буена бушка колхозда бер таякка эшләгән, чабата кигән, чирек бәрәңге ашаган кешеләрнең балалары, оныклары без. Разве безне санкция белән генә куркытып була җәмәгать әйтегез әле? Әнә шушы бәрәңге исән булсын, суган, кишер, күсәге белән ак ипи сындырып, аттата тормыш ичмасам, әйләнепләр китсен санкциялар үзләренә була күрсен. Монда мин сөйләмәм дә дигән идем, бәлки берәрегез ишеткән булса, мин алдан ук гафу үтенеп сөйлим бу тарихны. Бәләкәй генә бер чипы булды, соңгы атнада минем тормышта. Иртәнге сәгать 5 ярты, шушы санкция инде әлеге дә баягы. Әйләнеп кайттым гастрольдан, арыган. Иртәнге 7дә телефон шалтырый. Мин йокы туймаса, вообще кеше түгел. Мин йокы туйса да керделе чыктылы холык бит инде, бит монда үзебезнең арада сөйләшәбез, бүген кешегә генә сөйләп йөрмәгез, пожалуйста. Шулай дип әйтте дип. Ә монда йокы туймаган, шалтырый, таныш түгел номер. Сүндердем, тагын шалтырый, тагын сүндердем, тагын шалтырый. Ох, мин әйтәм. Ничә икәнен күрәсезме, әйтәм, сез сәгатьнең юкмы? Хәерле иртә, Илсия ханым, ниһаять трубкагызны күтәрдегез, карагыз әле, бер сорау бирәсе килгән, санкция керттеләр, сиздегезме? Ди бер хатын. Сәңелем, мин әйтәм, керткән нәрсәне сизәм мин пока. И сүндерделәр трубканы. Ярар, мин әйтәм, сөйләшәсең килмидер, просто кешегә сөйләмәгез. Сөйләшәсең килмидер, мин әйтәм, сеңелем, шуның белән шул борылдым да яттым. И бер 2 минут вакыт үттеме, юкмы, тагын телефон шалтырый. Карасам, авылдан апай шалтырата. Әйе, мин әйтәм, Лилия ханым, сезгә нәрсә кирәк тагын? Иртә таңнан. Иркәм, син хәзер генә радиодан нәрсә дип әйттең ул ди. Ул радио, телевидение тирәсендә бирәк танык яраталар мине булай да. Ул сез белә торган радио иртәнге тапшыру турыдан-туры эфир булган. Мин соңыннан күчтәнәчләр алып барып гафу үтенеп йөрдем, ну соң.
Мен әйтәм, кызлар, ну бит холыкны беләсез, менә шулай предупреждать итмичә сразу мине эфирга чыгара ярыймы инде әйтегез әле. Соң бит алмыйсыз трубкагызны, эфирның вакыты чыгып китеп бара, тоттым да бирдем инде дип мен әйтәм, менә бирмәссең сеңлем икенче ул уйламыйча. Шуның өчен берәрегез ишеткән булса, ну уңайсыз, чынлап үземә дә бик уңайсыз булды. Ярар, оныттык. Быел программаның исеме Әбиеңнәр кыз чакта дип атала. Шуның өчен без әбиләр кыз чактагы, әниләр яшь чактагы, үзем кыз чактагы җырларны җырларбыз. Аннан соң быелгы программа туры килде бөек җиңүнең 70 еллыгына. Аны менә мәсәлән балачага аңлап та бетерми. Бер көнне бер малайдан сорыйм, улым, мин әйтәм, нәрсә ул җиңү бәйрәме? Анда, по-моему, менә тәтәйләр таккан дедушкалар гулять итәләр да, ди, урамда, ди. Әле хотя бы шунысын белә. И шуның белән информация бетте. Нанары икенче яктан уйлап карыйм да, мин әйтәм, бәлки бик белеп бетермәүләре хәерлерәктер дә, чөнки бүгенге көндә Украинадагы хәлләрне мәсәлән күреп торабыз. Беребез дә сугыш бездә булыр дип көтеп яшәмибез, көтмәгәндә килә торган нәрсә. Шуның өчен балаларыбыз да белмәсен, үзебез дә аңларга насыйп итмәсен, илләребез тыныч булсын. Бу җырны моннан берничә еллар элек язган идек. Менә шушы сугыш елларында үзләренең сөйгән кешеләрен сугышка озатып, гомерләре буена шуларны көтеп, шуларга тугры калып картайган кыз әбиләргә багышлана. Гомер дип атала.